Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Teala'ga aytgan har bir hamd sanalarimiz barıp irişe kursun. Aytgan har bir salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Allah Teala bizning günahlarımızı keçirip, hayırlı imanlı bendelerden kılıp tevfik hidayet yolundan yırtırge nasip eylesin. Dinimizge de, Müslümanlarga da faydalı bendeler bulurga nasip etsin muhtaram kardeşlerimizge. Бәхетле сәгадәтле тәкъдир язмышларыбызны Аллаһ Тәгалә насыйп эйләсен, залим, мазлум булудан саклый күрсен. Үзеннән кала кеше кулларына мохтаҗлыкка төшерә күрмәсен. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, инде бүген иншаллаһ безнең сөйләшеп китәсе сүзебез салават турында булыр. Салават Фәтхетдинов түгел инде шулай бит. Интернетка, Google'га салават дип язсаң, салават Фәтхетдинов чыга. Шулай бит инде беренче булып башка шул килә. Бәлки татар кешесенә әйтсәң, салават дип шулай бит. Ул беренче булып шушы салават Фәтхетдиновны күз алдына китерәдер шулай бит. Ә кайберәүләр салават күперен күз алдына китерәдер. Мин менә әлдә аңламыйм, салават күпере нишләп салават күпере дип аталадыр ул. Салават. Бәлки салават күперен күргәч, радуга бит инде урысча. Татарча белмәгән кешегә әйтим инде, кемдер белмидер шулай бит. Салават күперен күргәч, бәлки татарлар элек салават әйтә торган булганнардыр шулай бит. Матур бит инде. Шуңа күрә шушы матурлыктан, хозурлыктан Аллаһумма салли ала Мухаммадин дип кычкырып җибәргәннәрдер шулай бит. Салават күпере булып бәлки кылгандыр. Субханалла, аны теге аның татар телендә башка мәгънәсе юк салаватның. Салават ул дуга шулай бит. Шуңа күрә дә бәлки шулай булгандыр. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, biz сөйләшәсе салават, ул инде Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга карата булган салават. Салават дигән сүзнең бу күплек санда әйтелә салават, аның берлек саны ул да булса ас-салә, салә. Салә намаз шулай бит инде. Безнең намазыбыз салә дип атала шулай ук, салатун. Гарәп теленә тәрҗемә иткәндә ул дуга дип тәрҗемә ителә. Ул тәрҗемә ителә дуга дип. Дуга кылу була. Ягъни Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e biz Allahumma salli ala Muhammedin desek, demek biz anga dua kılabız. Allah Teala'dan soruyuz, ya Rabbi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu ruhlarına eriştirə kör dip dualarыбызны, har barcha şulay bit bizning maqtavlarыбызны. Agar da indi aytsak mesela Allahu Teala salavat kıla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Ul dua kılmay. Ul maqtay. Yani Allahu Teala özüne dua kıla almay bit indi şulay. Biz Allahu Teala'ga dua kılabız. Allahu Teala özüne dua kılmay. Şoňa görä Allahu Teala salavat aýtsa Rasulüne Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge bu maqtaw bola. Ягъни salavat görgenibizçe kim әйтүгә карап ул үзгәрергә мөмкин. Allahu Teala әйтсә ул бер була, biz әйтсәк ул икенче бер була. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга карата булган салават хәзерге вакытта онытылып китте. Аны бик әз әйтәбез. Шулай бит инде. Һәм гомумән хәзер зикрне әз әйтәбез без. Гомумән әз зикр кылабыз. Менә монда кешедән сорасаң, сез көненә нинди зикрләр кыласыз дип сорасаң, шулай бит инде. Бәлки күбесе кылмыйдыр да. Көндәлек зикрләре бәлки аның юктыр. 5 вакыт намаз укый, шул җиткәндер инде, шулай бит. Бар Әл-Әзкарул Яумия, көн сайын кыла торган зикрләр бар. Һәрбер кешенең булырга мөмкин үзенең зикрләре. Мәсәлән, булырга мөмкин ниндидер стандарт зикрләр. Астагфируллаһ 70 тапкыр, ла илаха илляллаһ 100 тапкыр, шул ук салават 100 тапкыр, шулай бит. Менә бу зикрләр, мөхтәрәм кардәшләр, көн сайын кылынса, бу әлбәттә инде синең мөселман икәнеңне күрсәтә. Чөнки бит Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, намаз укып бетергәннән ди, мөселманнар нишлиләр? Баскан килеш, утырган килеш, яки яткан килеш Аллаһ Тәгаләне искә алалар, зикр кылалар. Ягъни намаз укып бетергәч, әле алар чапмыйлар, жүгермиләр эшкә. Алар зикр кылалар, Аллаһ Тәгаләне искә алалар. Басып, утырып, ятып дигән сүзнең мәгънәсе нинди генә халәттә булса да, нинди генә хәлдә булса да. Шушыңа нигезләнеп, мөхтәрәм кардәшләр, галимнәребез әйтә, намаздан соң менә бу тәсбих кылуны, зикр кылуны сөннәт диләр. Шушы аятка нигезләнеп. Ләкин күп кенә яшьләр намаз беткәч югерәләр шулай бит. Зикр кылмыйлар. Алар
Сәбәбе булса да булмаса да йөгерәләр. Бит Субханалла дигән сүз, Әлхәмдүлиллә дигән сүз, Аллаһу акбар дигән сүз, ул мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтүе буенча, шушы җир белән күк арасын тутыра торган шундый авырлыктагы сүзләр алар. Менә шушы Субханалла, Әлхәмдүлиллә, Аллаһу акбар. Җир белән күк арасын тутыра торган сүзләр. Аның авырлыгы. Узак әйтеләме ул? 33 тапкыр Субханалла, 33 тапкыр Әлхәмдүлиллә һәм 34 тапкыр Аллаһу акбар. Ул күп узак әйтеләме ул? Юк, шулай бит. Күп вакыт алмый. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, зикрләр, салаватларны әлбәттә инде ешрак әйтергә кирәк. Һәм шунысын да онытмыйк, без бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яратабыз. Һәр бер кеше яраткан кешесе белән сөйләшәсе килә. Һәр бер кеше яраткан кешесе белән сөйләшәсе килә. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, берәр кызны яратсак шулай бит. Һәм шуның белән чагыштырып карарга кирәк, чөнки без кызлардан да күбрәк башка бер әйберне ярата белмибез әле. Шулай бит инде. Әти, әни дип әйтеп булмый, чөнки әти, әнине без айлар буе күрмәскә мөмкин. Шулай бит инде. Әти, әнине айлар буе күрмәскә мөмкин без. Чыгып китәбез дә өйдән. Ни хәлләр анда? Шалтыратып сорыйбыз. Нормально. Без бит әнине, әтине сагындым дип, менә мин кайттым дип эчеп кайтабызмы берәр каялар янына? Бик сирәк инде шулай бит. Бик сирәк кеше моңа эшләргә мөмкин. Теге ипотека түләп барсалар инде әти-әни. Эчеп кайта шулай бит. Эчеп кайталар инде андый чиракта. Булай кызлар белән чагыштырып карасак, безнең айрыласы килми шулай бит, менә яраткан кызы булса. Без аның белән хушлаша алмыйбыз. Әле айрылганнан соң да телефоннан сөйләшәбез шулай бит. Киткәннән соң кире әйләнеп кайтабыз. Шулаймы? Гашык булганнарсыздыр, шулай бит инде теге. Әйдәгез инде теге монда фасурын китереп, сакал түбәтәй белән киеп, гомер буе бер дә кыз күрмәгән шикелле утырмыйк инде, шулай бит. Шулай бит инде. Менә бу элекеге вакыттан да шулай бит, үзебезгә әзрәк дәрес алырга була, элекеге вакыттан да. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнегә карата безнең шундый ярату бар, булырга тиеш. Шуның эчендә сахабаларны үтерәм дигәндә, шулай бит. Хубейб радиллаһу анһу үтерәм дигәндә Мәккәдә. Аннан сорыйлар, психологик басым ясыйлар. Күрдеңме ди, без сине Мөхәммәд өчен үтерәбез ди. Саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ягъни син аның артыннан иярдең, без сине шуның өчен үтерәбез ди. Хубейб радиллаһу анһу нәрсә әйткәннәрен аңлап алды шулай бит. Ул инде уйлый, аңа иярмәгән булсам, иман китермәгән булсам дип, менә шулай дип әйтерләр дип уйлыйлар алар, мөшрикләр. Хубейб радиллаһу анһу әйтә: "Мин монда булсам булып ди. Әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең берәр җиренә энә генә кадалса да ди, мин үләргә риза ди. Ягъни аңа инә кадалу өчен дә мин үләргә риза ди. Кадалмасын дип ди. Сез ди, аның өчен мин хәзер монда ничектер хыянат итеп, диннән чыгып, аны сүгүемне телисез ди." Ул әйтә. Шулай бит. Ул рәхәтләнеп үләм мин аның өчен ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яратуның бер билгесе булып тора. Яратуның билгесе булып тора. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер тагын шундый мисал, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сугыштан кайткан вакытта хатын-кызлар йөгереп чыгалар. Каршы алырга. Сугыштан кайткан кемнеңдер абыйсы, кемнеңдер бабасы, шулай кемнеңдер әтисе, улы, сугыштан кайта. Каршы алырга чыкканнан соң алар эзлиләр, карыйлар. Алардан сорасыз, кемне эзлисез ди? Менә бит сезнең туганнарыгыз ди. Алар әйтә, без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне эзлибез ди. Ул исән булса ди, калганы безгә зыяны түгел ди. Әти үләме, бала үләме, безгә зыяны түгел. Ул гына исән булсын. Уйлап карагыз әле. Моны кайда күрергә мөмкин? Кайда моны очратырга мөмкин? Шулай. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, инде шулай ук бер хикмәт булып тора. Әзрәк кенә авый тегезне бүленеп алам.
теге ачулана дип күрмәгез, менә әле сез татарча беләсезме? Әле кирип менә намаз укып алдыгыз, сез икешәр рәкать дип укыдыгызмы? Ике кеше. Сез теге Абу Ханифа буенча укымадыгыз, шулай бит? Икешәр сез сөннәтне укыдыгызмы? Икешәр рәкать итеп, то есть бу Абу Ханифа мәсхабы укыды. Абу Ханифа да 4 рәкать сөннәт 1 юлы укыды. Сез башка мәсхаб буенча укысагыз, әгәрдә Абу Ханифа мәсхабы белән түгел. Ул мәсхабтә җомга намаз алдыннан бөтенләй сөннәт укымыйлар. Сезнең мәсхабтә. Җомга намаз алдыннан бөтенләй укымыйлар. Шуңа күрә сез азаннан соң килеп кергәч, үз мәсхабыгыздан үтәмәдегез, безнең мәсхаб менә үтәмәдегез. Нинди мәсхаб, мин белмим. Шулай. Азан әйтелгәч, җомга намазына башка намаз укылмый. Хутба башлангач, чөнки хутба ваҗиб тыңларга. Хутбаны тыңларга ваҗиб. Мәҗбүри. Ә сөннәтне уку, ул сөннәт. Ваҗибне башта үтәргә кирәк, сөннәтне үтәр алдыннан. Хәтта Абу Ханифа өчен дә, Абу Ханифа мәсхабы өчен дә ул 4 рәкать сөннәт булып тора, җомга намазы алдыннан алар да аны укырга, алар да укымыйлар. Алар аны укыйлар ахырдан. Сезнең мәсхаб буенча икешәр рәкать укыганда җомга намазы алдыннан бөтенләй сөннәт юк. Шуңа күрә нәрсә укылганы билгеле түгел. Шулай бит инде. Юк, эш түгел, без мин ачуланып әйтмим, просто теге эшләсәң белеп эшләргә кирәк эшне. Эшләсәң белеп эшләргә кирәк. Һәрбер нәрсәнең үзенең тәртибе бар. Менә без бит тегедә сөннәт турында сөйләштек, шулай бит инде. Мәсәлән, хатын-кызларның мәчеткә килүләре мәкрух. Мәкрух. Нежелательно. Әгәр хатын-кызлар мәчеткә киләләр икән, җәмәгать намазына савап алабыз дип, алар савап алырга мәкрух аркылы киләләр. Алай эшләргә ярамый. Алай дөрес булмый бит инде, шулай бит. Ягъни бер эшне, ярамаган эшне эшләп савап алып бул. Шуңа күрә һәрбер нәрсәнең үзенең тәртибе бар. Мәкрух үтәп, савап теге сөннәт үтәп булмый. Алар бер-берсенә каршы килә торган шундый әйберләре бар, мөхтәрәм кардәшләр инде. Теге больницадагы шикелле, шулай бит инде. Кешенең мәсәлән анда берәр җире киселгән, шушы киселгән авыртуны сизмәсечне аягын сындырасың. Шулай бит инде. Бу теге киселгәнгә түзү җиңелрәк инде, шулай бит инде. Ярар, аякны сындырырга кирәкме дигән шикелле. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга сәламне искиткеч шундый бер ярату булган. Сахабаларда һәм инде ул әлбәттә бездә дә шундый ярату булырга тиеш. Бу ярату. Яраткан кешең белән синең әйткәнебезчә сөйләшәсең килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән сөйләшүнең иң яхшы ысулы ул аңа салават әйтү. Ул аңа салават әйтү. Чөнки ни өчен алай? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр сезнең берәрегез миңа сәлам җибәрсә ди, мин үлгән булсам да ди, Җәбраил алейхиссалам сезнең сәламыгызны миңа китерә ди. Һәм ул әйтә, сиңа анда сәлам әйттеләр дип түгел. Җәбраил алейхиссалам әйтә, фәлән улы фәлән сиңа сәлам әйтте ди. Синең исемеңне әйтә. Фәлән улы фәлән сиңа сәлам әйтте ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр бик зур әйбер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына Җәбраил алейхиссалам, Җәбраил фәрештә килеп, фәлән улы фәлән дип менә шулай әйтеп, әгәр дә инде әйтә икән, демәк Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең исемебезне ишетә. Исемебезне ишетә һәм безгә дә сәлам әйтә. Аңа да минем сәламым булсын ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән кемнең сөйләшәсе килми монда? Андый кеше ахмак шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән сөйләшәсе килмәгән кеше ул мөгаен аңламыйдыр үзенең нәрсә югалтканын. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Факих радиллаһу анһудан килә бу хадис, Сәгыйд ибн Мусайибтан радиллаһу анһу, ул инде Гомар радиллаһу анһудан әйтә, дуга кылган вакытта дуга җир белән күк арасында эленеп тора ди. Салават әйтмичә ул кабул булмый ди. Салават әйтмичә ул кабул булмый. Менә шуңа күрә күп кенә дугаларның ахырында ва саллаллаһу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва аҗмагин дип истәп куялар. Дуганың ахырында шулай дип истәп куялар. Нәрсә өчен? Салаватлар әйтеп, дугалар кабул булсын өчен. Дугага киртә юк шулай бит. Без беләбез, дугага киртә юк. Аллаһ Тәгалә удгуни астаҗиб лакум ди. Миңа сорагыз, мин сезгә бирермен ди, җавап бирермен ди. Әмма
Дога кабул булсын өчен, мөхтәрәм кардәшләр, менә шулай әйтеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават ахырдан әйтеп куярга кирәк икән. Менә бу бик матур гадәт элек бар иде ул. Бабайларда, әбиләрдә соңгы вакытта гына бераз югалып китте. Дога ахырында салават әйтү дигән әйберләр. Белмиләр әлбәттә, белмиләр, белеп бетермиләр. Инде чыннан да имамнар да шулай бит әйтмәскә мөмкин, белмәскә мөмкин, аны кемдер онытырга мөмкин. Әмма салаватның әһәмияте бик зур. Дога кылган вакытта шушы сүз ахырында шушы салаватны әйтеп кую, дога ахырында салаватны әйтеп кую. Салаватның мөхтәрәм кардәшләр икенче бер дәрәҗәсе бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: кемдә кем миңа көненә 100 салават әйтсә ди, "Мен салла алейя фил яуми 100 марра", кем миңа көненә 100 тапкыр салават әйтсә, "Хадаллаһу лаху 100 хаҗа", Аллаһы Тәгалә аның 10 хаҗәтен үтә, 100 хаҗәтен үтәр ди. Бу кешенең 100 салават әйтсә, көненә 100 хаҗәтен үтәр. Мөхтәрәм кардәшләр, салават әйтеп 100 хаҗәтебез үтәлә. Бу зур әйберме бу? Бу бик зур әйбер. Безнең хаҗәтләребез бик күп, шулай бит. Көндәлек хаҗәтләребез безнең бик күп. Без бит бер әйберне дә таба алмыйбыз без, мөхтәрәм кардәшләр. Бер әйберне дә таба алмыйбыз хәтта. Безгә хаҗәт бик күп кирәк. Кая куйдым әле бу әйберне искә төшерергә кирәк. Менә монда барып киләсе иде. Бөтенесе хаҗәт. Буны аларга кирәк. Булай булса ярар иде, булай булса иде, булай. Хаҗәтләребез безнең бик күп. 100 салават әйтсәң, мөхтәрәм кардәшләр, синең 100 хаҗәтең үтәлә. Шуның 70-е ахирәттә, 30-ы дөньяда. Хәзер инде кемдер әйтер, нишләп ахирәткә күп калган? Нишләп 50-гә 50 түгел? Нишләп 70-е дөньяда түгел, 30-ы ахирәттә түгел, шулай бит. Чөнки ахирәт мөһимрәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә шундый бер әйтә: "Сиңа ди мөмкинчелек бирәм ди, сораган, бер дога кылуны ди, ни теләсәң шуны сора ди. Ни теләсәң шуны сора ди." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мин бу доганы калдырам ахирәткә" ди. Ахирәт бу дөньяга караганда мөһимрәк. Уйламагыз, мөхтәрәм кардәшләр, менә мин дога кылдым да, минем догам кабул булмады дип. Ул ахирәттә кабул булачак. Ахирәттә Аллаһ Тәгалә бирәчәк аның өчен. Шуңа күрә дә доганың ахирәткә калуы, хаҗәтеңнең ахирәткә калуы хәерлерәк. Ул мөһимрәк. Бу дөньядагы проблема ул булса ярый, булмаса ярый ул. Үтәлсә ярый, үтәлмәсә ярый ул. Үлеп кытыласың син. Әмма теге дөньяда андый үлеп кытылып булмый. Шуңа күрә дә 70-е шуның ахирәткә калачак, шушы синең хаҗәтләреңнең. Мөхтәрәм кардәшләр, Сәгыйд ибн Гумайр әл-Ансари, ул инде Бәдер сугышында катнашкан кеше. Шулай дип әйтә: кемдә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм килгән хәдистә, "Мен салла алейя мин уммати мухлисан мин калбихи салатан вахидатан", Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Кем чиста ихлас күңелдән миңа бер тапкыр салават әйтсә ди, чын ихлас күңелдән ди, бер тапкыр салават әйтсә ди, Аллаһы Тәгалә аңа 10 тапкыр салават әйтер ди." 10 тапкыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бер тапкыр әйткән өчен Аллаһы Тәгалә ул кешегә 10 тапкыр кайтарып бирә. Алай гына түгел. Аллаһы Тәгалә бу кешене 10 дәрәҗәгә күтәрә. Бер салават өчен. Без нәрсә дип әйттек соң әле? Менә нинди зур эш эшләдек соң без шуның кадәр, бер караганда. Әйттек кенә бит, эшләмәдек. Әгәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Мәдинәгә килеп китсәгез минем яныма" дисә, аңларга булыр иде. Әйе, акча түгәсең, эштән сорап китәсең, сәфәр. Ләкин бит монда әйттең генә син. Сүз генә ул. Менә бу сүзнең дәрәҗәсен без әле белеп бетермибез. Шушы сүз өчен Аллаһы Тәгалә кешене 10 дәрәҗәгә күтәрә ди, һәм аның 10 гынахын гафу итә ди. 10 гынахын сөртә ди. Бер салават өчен, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә салаватның шулай бит инде әһәмиятен белеп бетерергә кирәк. Белеп бетермәскә, белеп бетереп булмый аны. Аңлап бетереп булмый аны. Иренмичә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватны әйтергә онытмаска кирәк, мөхтәрәм кардәшләр.
Енді muhtaram kardeşler, şulay bir hadiste Sufyan as-Sawri rahimahullah таваф кыла. Таваф кылган вакытта жанында bir кеше бара. Һәм адым сайын салават әйтә. Суфиян ас-Сәури сорый: "И бәндә ди, син нишләп зикр кылмыйсың, Коръән укымыйсың, тәхлил, тәкбирләр әйтмисең, салават әйтәсең?" ди. Бу кеше әйтә: "Син кем?" ди. Мин ди Суфиян ас-Сәури ди. Бик галим, зур кеше. Аны бөтен кеше белә. Ислам дөньясында ул әйтә: "Ярар, сиңа әйтәм" ди. Без монда хаҗга әти белән чыктык ди. Хаҗга монда әти белән килдек ди. Юлда bir урында әти авырып китте ди. Без шунда утырдык. Даваланырга калдык. Һәм әтием үлде ди. Вафат булды ди. Әтием үлгәч, әтиемнең йөзе каралды ди. Кап-кара булды. Мин шушы йөзе каралгач, аның битен каплап куйдым ди. Күрмәсеннәр өчен. Менә мәйет үлгәч, кайбер мәйетнең йөзе карала диләр. Менә мәйет күрмәгән кеше моны белмидер, бәлки шулай бит инде. Чыннан да мәйетнең кешенең йөзе кара була. Каралырга мөмкин, исән кешенеке дә каралырга мөмкин. Инде мин шул вакытта йоклап киттем ди, әтинең битен капладым да ди, шунда йоклап киттем ди. Һәм төшемә керде ди. Кемдер килде дә, шушы әтиемнең йөзен ачты да, сыпырды ди битеннән ди. Һәм йөзе агарды ди. Һәм китеп барды ди. Мин бу кешегә ябыштым. Кем син дип әйттем, я Алла бәндәсе. Кем син? Ул миңа борылды да әйтте: "Син мине танымадыңмы?" ди. Мин бит Габдулла улы Мөхәммәд ди. Мөхәммәд ибн Габдулла, ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Нишләттең син аны ди? Нишләп аның йөзе агарды дигәч, ул кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Синең әтиең бик гөнаһлы кеше иде. Шуңа күрә аның йөзе каралды" ди. Ләкин үлер алдыннан ул миңа салават әйтте ди. Менә шушы аның йөзен агартты ди. Шушы аның гөнаһларын бетерде ди. Һәм уянып китсә, йөзен карый әтисенең йөзе ак. Йөзе агарган, чистарган. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, салаватның дәрәҗәсе. Иң авыр вакытларда да мөхтәрәм кардәшләр, салават адәм баласына ярдәм итәргә мөмкин, дөньялыкта да, ахирәттә дә. Инде иншаллаһ рус теленә дә күчеп алырбыз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о салавате. Салават посланнику Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям. Салават переводится как восхваление, как дуа, как молитва. Если это произносится со стороны Аллаха, то это будет восхваление. Если это произносится со стороны рабов Аллаха, пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям, то это будет дуа, молитва. Дорогие друзья, хадисов о том, что надо говорить салават, очень много. Очень много. К сожалению, это сейчас забытая сунна на сегодняшний день. Мы говорили с вами на той неделе о сунне и как она забывается. Это забытая сунна. Потому что салават у нас не рядовой, как, скажем, зикр сейчас. Мы забываем говорить салават. Раньше специально на маулидах и так далее говорили салават или мунаджат, посвященный пророку саллаллаху алейхи ва саллям. Вы понимаете, даже вот в стихах Тукая, где у него про родной край говорится, да? Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер чишмә бар якын безнең авылга ул, да? Знаете стихотворение это? Бер кеше башын чайкый. Один человек, говорит, знаю. Даже те люди, которые бьют себя по груди, да, говорят, что они татары, но мало знают, да. Это мы пели в Кувейте. Это стихотворение, оно еще как песня звучит. Кто слышал, знает, да? Спеть? Какой хазрат во время худды поет, да? Никто не поет. Это будет кадр.
И вот там есть такие строки Тухая. В чем радость его родного края? Он говорит, я здесь рос, вырос, да, рассказывает. Впервые мы здесь с братом боронили землю, распахивали землю, все он это рассказывает. И что он говорит? Я здесь впервые узнал о пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям. Мен мында Расулебіз Мухаммадны білдім де. Вы говорите, я здесь впервые узнал о пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям. Понимаете, его родной край, он примечателен тем для него, что он впервые здесь узнал о пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям. Ему здесь, когда преподавали, впервые ему об этом сказали. Вот вы помните, где вам впервые сказали о пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям? Да мы уже забыли об этом, понимаете? Где мы впервые изучили? Где нам впервые сказали? Где мы впервые почувствовали любовь к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? Это все, это стихи, это Тухай, это мы религиозные люди. Тухай, это Тухай, что он там это? Это вообще, это не религия, да? Мы говорим. Фикх, вот это. Акида, вот это. Религия. А через это как раз мы понимаем душу, любовь. Через эти вещи. И вот когда мы пели на татарском языке, там же есть слово Расуль, Мухаммад, да, в этом стихотворении. Арабы же татарский не понимают, но это они поняли. И один араб сказал, я, говорит, полюбил ваш народ. Я полюбил ваш народ, потому что в ваших стихах есть Расуль, есть Мухаммад. Он сказал. Остальное ничего не понял, да, правильно? А вот эти слова он услышал и говорит, я вас еще больше полюбил. Вы, говорит, мусульмане. Они даже о нас не знали, о таком народе, как татары, что есть мусульмане здесь. Представления не имели. Потому что, сами знаете, Россия – это балалайка, водка, медведь. А тут еще живут татары, мусульмане, которые приняли ислам более 1000 лет назад. Более 1000 лет назад. Даже раньше некоторых арабов, так скажем. Поэтому, дорогие друзья, очень много хадисов. И мы это все помнили и знали, и говорили салаваты нашему посланнику Аллаха Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. В одном из хадисов пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, кто забыл, говорит, салават мне, говорит мне салават, то есть забыл, что это такое, что надо говорить. Салават-то мы все знаем, во время намаза-то говорим. Кто, говорит, забыл салават, значение салавата, говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, тот забыл дорогу в рай. Тот не знает, как попасть в рай, если, говорит, не знает, что надо говорить салават и значение салавата. Тот забыл, говорит, дорогу в рай. Все. Он пошел по другому пути. Понимаете? Дорога в рай через салават. Это хадис посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, «Саллю алейя фа инна салата закатун лякум». Говорите мне салават, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, потому что, говорит, ваш салават мне – это закат, это очищение для вас. Каждый раз, когда мы говорим салават, мы очищаемся. Это очищение для наших душ. Вот честное слово, кого-то хвалить в этом мире особо не хочется, потому что у нас тоже есть высокомерие, да? Когда ты кого-то хвалишь, получается, что он лучше тебя. Поэтому мы на комплименты очень скупы, особенно мы, татары. На искренние комплименты. Облизать кого-то мы можем, если нам что-то надо. Плясать вокруг него, да, мы это можем, но это не искренне. А искренне выказать свое уважение один на один, прийти к нему и сказать, слушай, я вот тебя люблю, уважаю, восхищаюсь твоим поступком. Когда мы кому это последний раз говорили? Помнили? Или нет таких людей, да, достойных? О, тоже верно, да? Я есть, а кто еще лучше меня, правильно? Нет таких достойных людей, правильно? Поэтому и не говорили. И поэтому где-то внутри у нас сидит, не хочется кого-то восхвалять. А восхвалять посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, это значит себе зарабатывать очки. Это не только его восхвалять, потому что
он восхвален уже так, как надо. Он восхвален Аллахом, и в наших хвалах он не нуждается. Это самый любимый человек Аллаха. Поэтому, когда мы восхваляем посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, мы воздаем ему должное, тем самым себя возвеличиваем. Поэтому он говорит, что это для вас очищение, закат. Салават – это для вас, говорит, очищение. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, это не для меня. Просите, говорит, мне василя. Просите мне василя. Василя, что это такое? Василя, сахабы спросили, а что это такое, говорит, василя? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, василя, говорит, это уровень в раю самый высокий. Там будет только один человек. Кто там будет? Только пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Вы знаете, что это за человек, да? Для него в раю отдельный уровень только для него. Представляете? Понимаете значение этого человека? Для него в раю отдельный уровень, других там пророков даже не будет. Про других людей я вообще не говорю, других пророков там не будет, он там один. Вот каково его место перед Аллахом. Субханаху ва тааля. Для нас самый высокий уровень – это Фирдаус. Мы Василя просить не можем. Нам он не достанется, понятно уже. Для нас Фирдаус. Кстати, Василя, Фирдаус – это все имена девушек, да? У нас называют как... Ну, да, мужчины тоже есть, кстати, да. Да, Василя Абы, да. Ой, инде Василя Абы, хуана, инде хазир. Как бальзам на душу, да? Вот. Однажды во время никаха я одного человека было хорошее, красивое имя. Я говорю ему, какое у вас хорошее, красивое, достойное имя, там туда-сюда. Я пару слов так сказал. При всех я уже ухожу, все, уже вниз спустился со второго этажа, он догнал меня. Хазрят, большое, говорит, спасибо за то, что мое имя, говорит, так уделили внимание. Отдельно пришел и спасибо. Я не его похвалил, я его имя сказал, да? Мало ли что там, как бы, сам какой он человек, Аллаху а'алям. Вы понимаете, оказывается, люди любят, когда их имена тоже хвалят. Вот вам. Немножко, да? Тоже. Таким вот образом для нас это Фирдаус, для пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, это аль-Василя. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, я, говорит, буду там. И когда мы делаем дуга после азана, это как раз дуга, мы просим Василя для посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. وَبَغَثْهُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذِي وَعَدْتَهُ وَارْزُقْنَا شَفَاعَتَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Вот это когда мы дуга делаем, мы просим ему самый высокий уровень. И его для нас шафаат. Вот после азана ни в коем случае нельзя пренебрегать этим дуга. Потому что опять-таки есть люди, которые вообще азаном пренебрегают. Это ладно. Пренебрегают дуга после азана. Да, это как там, что там говорить, там что-то такое, да? Аллах субханаху ва тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, инна Аллаха ва малаикатаху юсаллюна аля наби, я юхалладина аману, салли алейхи ва саллиму таслима. Аллах тааля говорит, поистине Аллах и его ангелы восхваляют посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах и его ангелы восхваляют. Соответственно, вопрос, ты человек, ты не Аллах и ты не ангел. Ты тем более должен его восхвалять. Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, восхваляют те, которые вообще никогда грехов не совершали, ангелы. И восхваляет Аллах, существо, которое выше всех, лучше всех, могущественнее всех. Он восхваляет своего раба, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. А ты, говорит, не восхваляешь. Если не восхваляешь, что будет? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, кто меня не восхваляет, после моего имени, саллаллаху алейхи ва саллям, не говорит, тот самый жадный, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Тот самый жадный человек. Потому что ему жалко вот этих слов, которые забирают у него несколько секунд. Какой салават лучше говорить? Когда у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, спросили, какой салават говорить лучше? Он сказал, Аллахумма салли аля Мухаммадин, ва аля али Мухаммад, ва барик аля Мухаммадин, ва аля али Мухаммад. Кама саллайта ва баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима иннака хамидун маджид. Есть такая другая интерпретация, да? То же самое во время намаза, когда мы говорим Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима иннака хамидун маджид. То же самое это. Просто чуть-чуть по-другому. Вот этот салават, говорит, самый лучший. Салаватов очень много, на самом деле. Есть салаваты, которые шли из хадисов, есть салаваты, которые шли из аулия,
из их слов. То есть все это можно говорить посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Даже некоторые ученые отдельно высчитали 99 имен пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Есть 99 имен Аллаха, есть 99 имен посланника Аллаха, саллаллаху алейхи тоже. Поэтому, кому интересно, можете поискать, посмотреть. Что дает салават? Первое, что дает, это шафагат пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Когда говоришь салават, пророк, саллаллаху алейхи шафагат. Ангелы запишут имена золотым пером, серебряные листы, имена людей, которые говорят салават. Это все искренне. Это, неискренне у нас ничего не делают, Фатиха, вы же знаете. Неискренне у нас ничего не принимается. Это уже автоматически. Когда мы говорим салават с любовью в сердце, имена людей, которые говорят салават, золотым пером записываются серебряные листы ангелами. Пишут специально этих людей. Вы понимаете? Это какая честь? Очищение от лицемерия. Салават говорят только истинно верующие. Лицемеры не могут салават говорить. Также салават, кто говорит салават, этот салават будет держать человека за руку, когда он будет переходить сират, мост, чтобы он не упал. То есть этот салават будет ему помогать. Также, кто говорит салават, пророк, саллаллаху алейхи в судный день поздоровается с ним за руку. Придет к нему и поздоровается за руку специально, понимаете? Он же знает наше имя. Мы ему салават и салям передавали. Салават, вот это вообще кайф. Салават увеличивает количество жен в раю. То есть, когда ты все уже сразу загорелись, да? Там сырат, там за руки там приветствовать. Это все понятно, это ладно. А тут количество жен в раю увеличивается. Вот это реально уже что-то пошло, да, такое? Сейчас мы говорили там о каких-то там абстрактных вещах. Вот это уже реально вот наконец-то перешли к тому, когда салават говоришь, увеличивается количество жен в раю. Сейчас, я думаю, после этого дня мы забудем даже зикр и остальные, да? Останется только салават. Очень много. И тоже одно из них, салават избавляет от бедности и нужды. Если человек беден, нуждается, побольше ему надо говорить салават. Есть еще одна польза салавата. Салават помогает найти потерянную вещь. Если что-то потеряли, надо говорить салават. Надо говорить салават, может найдется. Может найдем свою совесть. Дорогие друзья, однажды к Хасан аль-Басри пришла одна женщина и говорит: у меня, говорит, умерла дочь. Я хочу увидеть ее во сне. Сейчас вот тоже очень интересные вещи я рассказываю. Я хочу увидеть ее во сне, потому что когда во сне видишь мертвых людей, приходит облегчение. Когда вот у меня тоже умер отец, я долго не видел его во сне. Я тяжело переживал это, скучал по нему. И когда я увидел его во сне, мне полегчало, как будто я увидел его вживую. И когда вот тоска уже одолевает по кому-то, когда скучаешь очень сильно, ты видишь его во сне. Эта женщина пришла, я, говорит, хочу увидеть свою дочь во сне. Хасан аль-Басри говорит, есть, говорит, такая интересная вещь, можно увидеть. Нужно прочитать 4 рекаатный намаз перед сном. В каждом рекаате нужно читать Фатиха и суру Ат-Такафур, Аль-Хакум Ат-Такафур, в каждом рекаате. И говоришь салават после этого намаза и ложишься спать. Эта женщина прочитала, сказала салават, легла спать и увидела свою дочь во сне. Она горела в аду. У нее везде был огонь, она была закована в цепи. Потом эта женщина пришла, Хасан аль-Басри, и рассказала. Я, говорит, видела, говорит, свою дочь, она в огне горит, мучается. Ну, значит, говорит, у нее были грехи там и так далее. Все понятно. Она ушла, и Хасан аль-Басри тоже в один день, после этого недолго, увидел во сне эту же дочь, эту же девочку. Эту же девушку, точнее. Увидел во сне. Но увидел ее в раю. Увидел ее в раю. Хасан аль-Басри.
Он понял, что это та девушка, дочь той женщины, но она в раю. Он подошел к ней и спросил: что такое, говорит? Твоя мама, говорит, видела тебя в аду. Ты горела в огне. А сейчас, говорит, ты в раю. Это что-то несопоставимо, как бы, да? Один и тот же человек, а два разных человека видят разный сон. И вот эта девушка рассказывает. Мы, говорит, были в раю, в аду, говорит. Я была не одна. Нас было там 70 тысяч. Мы были там вместе, горели, мучились. Но когда, говорит, один человек проходил мимо кладбища, он прочитал один салават и посвятил этот салават, бағышлаган, всем, кто лежит на этом кладбище. Один салават. И когда этот салават дошел до нас, нас простили и выпустили из ада. И мы зашли в рай. Всех, кто со мной, говорит, горел, 1000 людей, нас простили, и мы оказались в раю. А один человек проходил мимо кладбища, сказал салават и посвятил, говорит, умершим здесь. Дорогие друзья, один салават. Понимаете? Когда мы проходим мимо кладбища, мы вообще не должны просто так проходить. Мы делаем дуа. Потому что они ждут и нуждаются. Каждый, когда человек проходит, мертвые думают, не сделают ли нам дуа. Потому что они нуждаются в этом. И вот один человек посвятил один лишь салават. Вы понимаете, что будет, если салаватов будет много?